Кремльдан ерак түгел Зоя Космодемьянская урамында төрле яклап әйләндереп алган күп катлы таш биналар, заманча зиннәтле торак комплекслары арасында кысылып кына сыенган гаҗәеп матур бер йорт бар. Биредәге икенче почмак йорт сәүдәгәр хатыны Варвара Александровна Дружинина йорты буларак билгеле. Утар 1911 елда архитектор Константин Олешкевич тарафында төзелә. Шәй сәүдәгәрендә кевдә булган Варвара Александровнаның йортын казанлылар шәй йорты дип йөрткәннәр, һәм ул Казан агач модернның сакланып калган бердән-бер үрнәге. Ике катлы агач йортның цоколь каты кирпичтән, тышкы ягы шәһәр архитектурасы һәм халык төзелеш сәнгате мотивлары белән үрелгән. Совет елларында йорт коммуналка хезмәтен үтәп, бик ташландык хәлгә килә. Берничә мәртәбә янганда зыян күрә, милек кулдан кулга күчә. Йорт бүген 20 гасыр башы архитектурасын фотоархив материаллары буенча максималь саклаган хәлендә, ягъни бурасы, көнчыгыш бизәкләре, кисеп эшләнгән матур тәрәзә йөзлекләре, иркен балконы белән яңадан торгызылган, сатуга куелган. Йортның диварында Варвара Алексеевна Дружинина йорты 1911 ел дигән элмә такта бар.